Бәйрәм белән яраткан Татарстаныбыз. Бәйрәм белән хөрмәтле милләттәшләр. Мин татар егете булуым белән, Татарстаннан булуым белән, бийек шәхесләребезнең берсе Тукай ягы, Арча ягында тууым белән һәм бүген көндә баш калабыз Казанда тормыш сөреп яшәвем белән язмышыма шиксез рәхмәтлемен. Ә мин татар милләтенең йөзек кашы, легендар бийек шәхесебез Илһам Абый Шакиров якташы булуы белән горурланам. Татарстан ул минем туган телем, Татарстан ул минем туган җирем. Татарстан ул минем гаиләм. Бай гырыф-гадәтләре белән, йолалары белән, бай табигаты белән һәм әлбәттә инде бай моңлы, җырлы көйләре белән Татарстан мәңге-мәңге яшәсен дигән теләктә калабыз. Хөрмәтле милләттәшләр, барчагызны да шушындый зур күркәм матур бәйрәм белән ихластан котлыйсыбыз килә. Һәр барчагызга саулык, сәламәтлек телисебез килә. Һәм инде әлбәттә безнең инде бай тарихлы, 1000 еллык тарихлы булган Казаныбызга тагы да зурдан зур бәхетле, озын гомер, озын матур тормыш теләп каласыбыз килә. Бергә яшик, рәхәт яшик, бай яшик. Татарстан, без сине яратабыз. Татарстан сине ярата.